Метрей мәктәбе тарихының чыбыгычлары 1894 елларга ук барып тоташа. Медреседән башланган белем учагы төрле елларда үзгәрешләр кичереп, 1973 елда 2 катлы таш биналы була. Шушы елдан Метрей мәктәбендә тагын да күбрәк вакыйгалар белән гөрләп торган тормыш башлана. Мәктәп төзелүнең 50 еллык юбилеен билгеләп үтәргә 7 дистәдән артык кеше килде. Bu mektep rayon kulübünde bitti, istelikli oldu, aldan orunların javladı, güçlü kollektif, yoksu materyal boylığı, kolxoz bilen, yaki indanda avul halkı bilen münasebeti bit yaxşıydı. Başlangıç mektepke kalsa da, ondağı okutuşuların direksiyonun tırsı arkasında eli özünün derecesini joğaltmaydı. Bizning maktabimiz hozir kichkinagina bo'lsa da, lekin aning danlı o'tgani bor, shu o'tganning shohidlari bor. Naq bugun bizning kelgan qo'noqlarimiz da shu o'tganlarni saqlovchi shohidlar. Ustozlar истәлекләр белән уртаклаштылар. Мәктәпнең элекке укучылары балачак иленә, яшьлек елларына кайтып хатирәләр белән бүлеште. Һәр чорда фидакар хезмәтләре белән Метрей мәктәбенә дан китергән укытучылар бу көнне дә зурланды. Сәхнәдән әйтелгән рәхмәт сүзләре алар адресына юлланды. Мен монда укытып киттем. Birinci kelin bulup düşküştüğünde ilfak mında işledi. Şuna göre mında kelin bulup düştüğünde işlerimiz neticeli olmalıdır. Hem işlaşmalarda hakimlerle. Bütün sürenin işinde bizim kolektif olduğumuz tutarlı oluyor. Ben bu mektepke 1980 yılının yanvar ayında yaklaştım. Yonadan da Ağustos'ta işi başladım. Hem eğitirge gerek. Mektepte bu vakti bizim yaşlar köylüydü. Bunda mektep gürleyip duraydı. Mektep kişke xətti, tuğunga xətti muzikadan üzülmedi. Balalar qaytıb gitmedi. Оештыручылар фойеда тирән эчтәлекле күргәзмә әзерләгән. Бәйрәмгә килүчеләр заманча укыту кабинетлары, музейны да зур кызыксыну белән карады. Сөйләшеп сүзләр бетмәде. Чарага килүчеләрнең һәрберсе мәктәпнең киләчәге өчен дә борчылды. Җылы хисләргә йөрәк әрнүләрдә кушылган кичә булды бу. Мен инде бүтән Метрейнең балалары, укучылары исеменнән үзебезнең укучыларыбызга зур рәхмәтен әйтәсем килә. Алар күрсәткән юл, алар биргән тәрбия безнең тормышыбызда дөрес юнәлеш сайларга бик нык ярдәм итә. 1917 елдан Метрей мәктәбе мәктәпкәчә балалар төркемнәре булган башлангыч мәктәп буларак эшли. 50 ел эчендә мәктәп 716 баланы зур тормыш юлына озаткан, 7 укучы мәктәпне көмеш медальгә тәмамлаган, 106 мөгаллим хезмәт куйган. Мәктәпне тәмамлаучыларның 91-е укытучы тәрбияче һөнәре алганнар. Традициялар әле яши, балалар гына кимемәсен. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.